Мөслимнән Фирая белән Наил Даминовлар быел да беренче ярдәм булып үзләре яшәгән территорияны моторлау, чистартуга кереште. Райондашларыбыз Даминовларны дус тату һәм уңган гаилә буларак белә. 15-нче елдан, по-моему, башладык буны. Сарайларын җимергәннәр, җимергәч, кәч монда бара иде бит. Баракны бетергәч, вот вроде башладык и продолжаем шулай. Кеше төрлесе бар инде. Кайсы алып китә, кайсы карый инде, мотор дип әйтә. Ир белән хатын һәр эшне бергәләшеп, үзара киңәшләшеп башкара. Алар яшәгән кооператив урамындагы күп фатирлы йорт мәйданчыгы, җәй әйләнәсе, яшеллеккә, матур чәчәкләргә күмелә. Безнең генератор главный кеше инде Наил абыең. Ул идеялар подавать итә, мин подхватывать итәм. Кыш көне ул менә бөтен менә фөфениләрне үзе вырезать итеп, үзе ясый. Яз көне буй, бу ниләрне мафларны, малые архитектурные фигуры менә буларны. Монда бобер да булачак әле, ручеек. Матурлыкка хатын-кыз күбрәк гашык дисәләр дә, иратлар да гүзәллекне күрә һәм бәяли белә. Даминовлар быел тагын тәрәзә төбе тутырып бик матур гөл үсентеләре үстергән. Иртә яздан утыртылган чәчкә гөлләр бик матур итеп чәчәк тә аткан. Тут двор очень красивый, правда пока что растений нету, но когда растение появится, он будет еще красивей, раз в 100-200, не знаю даже. Дети этот двор любят, ходят, родители часто фоткают своих детей на фоне этого фонтанчика, водопада. Үз куллары белән ясаган фламинго кышларын ясалма шарлавыкны күрергә дип башка урамнардан да килүчеләр бар. Элек балачага чәчәкләрне өзеп, композицияларны батып та киткәләгән. Хәзер халык үзгәрде, булганны саклый, кадерли белә. Үзара ихтирам булганда күршеләр дә дус, тату яши. Мәйданчыктагы барлык төрҗәнлекләрне Наилави кышкы озын кичләрдә ясаган. Быел биредә ясалма учакта эшләп куйганнар. Үзе утырткан чия агачларын һәм әйләнә-тирәне Наилави хәләле белән һәрвакыт тәрбияләп, чистартып тора. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе.